Хотын кыздар көбүрөөк кыянат этет мен кылса. Сен мына менен келишесиң. Что-то бу не современный бренд сейрек киши пычак түртмөсүн тагын. Ну, психолог криминал выводить сетелер теге. Ну, кыян этерге ярый, нормально. Нормально. Экинчи хотын алуу. Кандайча карайып. Кишилерге керек. Мына перфекционизм нерседен бардык экен. Ярата билмегениңни соңгуна сиз. И эгерде сиз партнер белән төрле половая конституцияда икәнсез, Мен кара. Фаилне сорауына әйдә җавап биреп битрик. Буны психологта булдым бүгүн. Психолог рекомендациясы буенча психологка барган. Да, психолог өзү йөри турган психологдун тәкъдим итти, ошоңа күрә психологка барды. Вот меня, кстати, Сен бушка психологлар бар, оказывается. Бушка. Бушка? Әйе. ОМС буенча бар мене. Госуслугада язасың. Сен жауап бере. правда, Робот Макс деп атала, Робот Макс. Әйдә башта кунак белән таныштырыйк әле, без монда утырабыз да сөйләшеп. Кем бүген бездә кунакта Фаил, әйдә әле. О, Бик скромный гына. да. Давай, ким дип атарга да белмәссең, дөресен әйткәндә. Без инде анымда чакырдык дус булганга, специалист булганга. Һәм кайбер сорауларны бәлки шишәргә кайбер сорауларда ачыклык кертергә ярдәм итәр дип чакырдык. Бу көннәрдә бик актуаль профессиясе дип әйтимме. Психолог. Әниса Хадиева. Менә бит. Рәхмәт чакыругыз өчен. Бәлки кемгәдер файда тияр, бәлки. Бик Чакыру өчен шат. сезнең 3 кеше өчен бик файдалы информация булыр бу. Аның Кеше генә түгел. икесе без Фаил белән имени мәни. Әниләр карый. А еще минем подружка, как минимум 20 кеше караячак. Бу чыгарышны бу бик популяр булды бу шуны. Хай пойдем. Пойдем. Юк, гадәттә бит ниндидер, например, кайдыр утырганда арада бер психолог була икән. Мин психолог дип әйтә торган кеше. Һәм сен белән таныштык икән, син безнең тегә нигәрәк үзең сөйбрәк тотасың. Җыеласың. Әйе, нәрсә. Сүзләрне Лишний сүзләр сөйләмисең. Әниса дус кеше булгач, монда рәхәтләнеп сөйләшергә була. Потому что ул кемнең кем икәнен белә дип. Яз беренче чиратта мәхәббәт бит инде. Мәхәббәт дибез дә без бит. Может быть, теге мәхәббәт дигәч төрле кешенең төрле хис уйга киләдер. Ну, например, там мәхәббәт. Мин псимне яратам, мәхәббәт. Кемдер менә туган җирен ярата, вот ул мәхәббәт. Без бүген күпчелек именно аңламыйча капма каршы пол. Противоположный полга булган мәхәббәт. Әйдәгез, шушыннан. Капма каршы җинескә булган мәхәббәт. Бу әллә ничек яңгырый бу? Минем теге ни бар бит паника басты, мою хатırlamый. Бар калып килә. Андый нәрсәгә мин решение белән, братан. Нинди? Действиеңне эшләгән вакытта проговори вслух. Әйе, бик. Всё, кабыздым. Ел синең исеңдә кала. Или сүндердем, учукны чыгып киткәндә. Мен обычно беләсең мин ничек использую ул техниканы. Деге, намаз укыйсың да, тәһарәт алгач, тәһарәт бозыла икән. Все, тәһарәт бозылды инде, щоб унутмас өчен. А то иногда бывает теге, намаз укыганда искә төшә. Понятно, нансы. Ну, кой вакыт бывает, укый башлыйсың да, и потом искә төшә. Тәһарәт бозылды. Безнең йорттагы яшәүче кешеләр өчен мәгълүмат. Тәһарәт бозылды. Вот примерно так и выглядит, наверное. Или тәһарәт бозылды. Ничек хәзер кире мәхәббәткә кайтабыз без. Тәһарәт мәхәббәт шул не видно. Однокоренные слова. Ой, мәхәббәт. Айдар, сен аңлата башладың, нинди мәхәббәт дип. Сен нинди төрләргә бүленәсең, Айдар? Син ниндидер авыр сорау бирдең ин башында ук. Ну, Рамил әйткәнчә, мәхәббәт ул бит инде иратка или хатын кызга карата гына туган илгә, туганнарыңа
ниндидер зависимостларга ошауга ошондой махаббат деп әйтеп буладыр Ошого ма? дегеннен белән. Ну, кстати, без танышулар, андый мәхәббәт белән тоже таныш. Yok yok umumen әйтәсе килгән иде то, что кешедә мәхәббәт ул любовь. Мгм. Ул бар яки юк. Әгәр дә бар икән, син бөтенләй бергә дә матур итеп икенче шул матур күзлектән карыйсың. И бөтен җирдә ул мәхәббәтне күрә беләсең, сизәсең, кадерен беләсең. Мгм. Но шул ук вакытта бар кешеләр, которые не знают, что это такое. Белмиләр. Ну, Ничек? ничего. Проблема, ул вообще кешедә ул проблемамы? Ну, то есть менә Ул бит кеше өчен бала- ул проблема булмаска мөмкин, ләкин аның якыннарына булырга мөмкин. Yok, минем әйтәсем килә менә с точки зрения вот, например, бар ниндидер стандарт. Ну, стандарт дип әйтик инде менә гадәти менә вот бер кеше була бит инде вот шул стандартный кешенең ул мәхәббәт булырга тиеш. Әйе. Но була отклонение и ул Әйе. кешедә ул булмый. Вот ул отклонение дип шутланамы? Яисә ул стандарт просто була, булган кешеләр мәхәббәт хисен туя торган кешеләр, а була туймый торган кешеләр. Әйе. Это нормально. Это тоже нормально, әйе. Это тоже нормально, ниндидер отклонение түгел. Ага. Әгәр дә ул кешенең үзенә борчулар тудырмаса. Һәрвакыт без кешенең үзен ничек хис итә, шуннан чыгып әйтәбез инде, ул норма һәр кешенең үзенеке. Мгм. Если ул кешегә вот шулай яшәргә нормально, бер нинди проблемасы Нормально борчулы икән, түгел. значит бик әйбәт. Нормально түгел, точно. Ну, миңа кажется, минем фикрим буенча миңа ничек инде мәхәббәт хисен Чөнки туя белмичә. мәхәббәт хисен тоер өчен әлбәттә кичкенә вакытта сиңа аны өйрәтергә тиешләр. Если әгәр дә син опытың юк икән, мәхәббәтне син яратмаганнар икән, һәм син ярата да белмисең. Шуннан килеп чыга инде ул. Аңладым мин сине, аңладым. То есть, бу, по сути, бит инде бу хисләрне туя белү балаларда, вот, нинди мөхиттә үсәләр алар, Әйе. шундый кеше булалар. Кичкенә вакытта закладывается. Әйе. Бер яшькә кадәр дип тә әйтергә мөмкин. Бай сезнең сүздән чыгып хәзер кайбер вакыйгалар аркасында бит инде ятим калган балалар баралар, мәхәббәттән мәхрүм булганнар. Әйе, алар мәхәббәттән мәхрүм. Аларда бик зур дефицит белән яшиләр. Ярый, аңа киләчәктә бит инде тормыш корырга кирәк, яратырга кирәк, яраттырга кирәк. Ул очракта ничек булыр? Алар Бу кискен яисә инде галип, ну, Юк, бу кискен ниндидер зур проблема түгел, потому что ничек итеп сиңа аңлатырга икән? Әгәр дә ул ярата белми, һәм ул аның мәхәббәт нәрсә икәнен белмәгәч, аңа ул по сути кирәк тә түгел. Ул бүтән юллар белән тормышын кора, бүтән интереслар белән заменяет, любовьне заменяет, бүтән әйберләр, бүтән ягъни мин күп акча эшлим, һәм миңа кемгәдер үземнең мәхәббәтемне аңлатырга кирәкми. Яисә мин матур, ну, мин матур сүзләр, ләкин үзем матур сүзләр әйтә белмим. Дөрес, теге. Әйдә ки, аңа бара. Ну, мин бәлки мин мәхәббәтем Син артык хисле даже. Син даже стандартный кешеләргә караганда да күбрәк хислерәк, шуңа күрә фикерләвен, синең кебек фикерләү, ул бөтен кешегә дә хас түгел. Аны 100%. Шуңа күрә артык. Ну, менә бу ятим балалар дигәчтен Мин сине шул җирендә Всё- тыңлап юк. йөрим инде 2 атна. Балалар турында. все-таки бит инде получается ул, ну менә мин ишеткәннәрдән нитеп әйтәм, получается мәхәббәтне туймау ул норма түгел. Поис менә кеше яратылган, ул бит инде яратырга тиеш. Әгәр дә инде фән ягына кирип китсәк, бит кеше үлчергә тиеш, әймен. Шуңа күрә аның өчен ул яратырга тиеш. Ну, не всегда, конечно. Вот именно күп кеше Юк. ярата белмичә дә может. Но ул бит инде менә ярату хиссе менә шуның теге бер сәбәбе бит инде аның кавышып менә теге үзеңнең теге балалар булдыру, үзеңнең нәселеңне дәвам итү дигән шикелле. Мәхәббәт хисе булмау, ну, алайса норма түгел бит инде, ну, чөнки аңардан да куркынычрак беләсеңме? Ничек шулай булса, син мәхәббәт юк икән ярата белмәгәнеңне соңгына сизсәң. Ягъни Әгәр дә син аны сизәсең икән, димәк синдә анда, ну, душе все равно вот эта потребность мәхәббәткә бар. Һәм әгәр дә син телисең икән ярата
билерге, үйренерге психолог ярдәм итәргә мөмкин. Ничек ярдәм итә психолог яратырга? Мәсәлән, шундый запрос белән киләсез. Әйдә запросыңны әйт син примерно. Менә мин ярата белмим дип әйтәсең. Әйе, мисал өчен Шөйдә әйт менә. Шулай дигән. Слово в слово. юк, менә мисал өчен мин тормыш иптәшем белән яшим ди фәлән елайма. Һәм аңлыйм, мин ярата белмим багай дип әйтәм. Шундый запрос. Монда инде ачыклый башларга күп әйберләрне ачыкларга кирәк. Синең өчен ярату ул нәрсә? Нәрсәдә чагыла? Син үзеңне Менә бит. яратканнарны хис итәсеңме? Ничек син үзеңне яратуыңны бүтән кешегә белдерә аласың? Күп төрле сораулар аша гына табып була өчен. Әйе, анарысын бит инде аның гаиләнең гомумән шундый бер кичкенә тесты бар. Миңа калса беләсеңме? Өч сораудан тора торган, ягъни 3 пункттан, ягъни сез мәхәббәт. Аласың тут менә бар мәхәббәт, һәм сезнең мәхәббәттә бармы ярату, ягъни страсть, бармы сез Романтические отношения. романтические отношения, әйе. Икенчесе ул Показательләр дип әйтергә күрсәткечләр, күрсәткечләр. Икенчесе аның якынлык, шулай бит, ягъни сез никадәр сез якын аралаша аласыз, бер-берегез белән дусмысыз. Инде шулай бит инде. Һәм өченчесе ничек? Общие цели. Уртак максатлар, Уртак ягъни максатлар, уртак планнар тормышка карата бер караш партнерым белән. һәм ялгышмасам, әгәр дә менә үзегезнең дә үзегездә санап карагыз әле, үзегезнең сөйгән ярыгызга карата шушы хисләр бармы сездә, ягъни якынлык, дус буларак, иптәш буларак, әймендер киңәшче буларак күрәсезме? Анарысын страсть, ярату, ялкын бер-берегезгә карата һәм уртак максатлар. Ягъни Менә әгәр дә гаилә тормышында вообще парда шушылар була икән, димәк сез гармоничный, тулы, матур пар гаилә дип әйтергә нигез бар. берсе булмаса. Әгәр Ну, типа, хатын миңа дус түгел. алай бик Хатын не бик брал. частый күренеш на самом деле. Һәм ул даже кайсыздыр Пивишкан юк. кайсысыдыр шуның һәрвакыт ул аксый. Сез менә шул вакытында аңлап аласыз икән, менә миндә менә что-то менә бу өлкә Артта аксый да дип, әгәр дә сез аны распознавать итәсез икән вакытында, әлбәттә аны өстендә эшләргә, аны күтәрергә һәм төзәтергә мөмкин. Вот это вот как раз таки называется бергәләп, ике кеше бергә эшли икән отношениялар өстендә. Ул һәрвакыт ниндидер үзенең нәтиҗәләрен бирә, яхшы нәтиҗәләрен бирә. Һәр бер эштә дә шулай бит. Әйе. Ике кеше дә нитергә тырышса, Әйе, ике кеше дә тырышса, икесе дә җайга тырышырга китереп кирәк, була. да. Әгәр дә берсе генә тырышып, икенчесе арката тарта икән, ул очракта бит инде. Яки үзгәрергә теләмәскә мөмкин. Әйе. Аңа потому что и так все Проблема устраивает. Монда бит инде аның вытекающий дип әйтергә мөмкин тоже бар. Әгәр дә гаиләңдә ялкын җитми, мәхәббәт, ягъни страсть җитми икән, димәк син аны бүтән җирдән каяндыр алырга мөмкинсең. Шулай бит, ну, дөрес аңлыйммы? Әйе инде. Теге минем генә минем карашым түгелме анда дип әйтәм инде. И часто такое бывает. Читтән эзли башлыйлар. Дөрес, әгәр дә дөреслек белән эш итсәк, аны уртага салып, обсуждать итәргә кирәк, килешергә кирәк. Проблеманың бар икәнлеген танырга, посмотреть в глаза надо. Вот безнең менә шушы якта аксый, безгә җитмиме, мәсәлән, романтика. Әйе. Юк, күп кеше аны не хочет признавать или вообще даже там что-то делать, и читтән эзли, и ире или хатыны. И шулай иттереп, ул каяндыр читтән ул страстьны таба, калганнары это все устраивает гаиләдә. Шуңа күрә вот читтәгесе ул стабилизатор дип атала как раз таки. Ул стабилизирует синең хәзерге семейные отношенияны. То есть когда ир или хатын ну хыянәт кирип киттек бит инде без, шулаймы? Аңламыйча. Мәсәлән, гаилә тормышында нәрсәдер җитми. Һәм аны каяндыр читтән эзләү. Это вот как раз поиски стабилизаторов. Бұл стабилизатор бұл ярдәм итә бу гаиләгә дальше функционировать. Һәм Аңлавымча, ничек кенә сәгир яңгыраса да, хыянәт итү ул гаиләне коткарып калу өчен. Әйе.
дөрес. Коркуныч. Күп вакыт шулай килеп тә чыга. Күп вакыт хыянәткә барган вакытта иратлар особенно алар ниндидер аерылышу яки хатыннан китү турында алар уйламыйлар да. Алар вот как раз таки җитмәгәнне эзлиләр. Но при этом не собираются аерылышырга или что-то менять. Хатын-кыз хыянаты нәрсәдән гыйбарәт? Хатын-кыз хыянәте шундый ук тоже стабилизатор кебек бара, но анда больше эмоциялар белән бәйле. Анда уже страсть кына түгел, ә ниндидер духовный якынлык, ниндидер романтические отношения больше, я бы сказала, алар эзлиләр. Аларга җитеп бетмәскә мөмкин. Безнең бит инде барыбер канда да бар, буны әйтеп кенә бетерим инде. Безнең иратлар, безнең менталитетта да теге ярай нәрсә инде. Менә чәчкә 8нче мартка. Ну теге хатын-кызлар более нирәк бит инде, зрак теге что-то шуңардан да бәлки була торгандыр. Менә шундый сорау. Менә хатын-кызлар күбрәк хыянат итәме яисә иратлармы? Минем фикерим алдан әйтеп куям. Минем күзәтүләрем буенча һәм инде теге таксистлар белән сөйләшүләрдән чыгып тагын булай теге таныш белешләр белән аралашкан буенча да чыгып кына әйтә алам. Һәм соңгы арада мин шаккатам. Хатын-кызлар күбрәк хыянат итә, кылса. Син моның белән килешәсең? Юк, мин моның белән килешмим. Иратларга күбрәк хас хыянат. Аларга күбрәк. Менә минем ишеткәнем бар шундый теория дип әйтим соң инде. Каядыр ишеттем инде шундый фраза, что типа ират хыянат итсә, ул типа вот сөйәркәсен ярата дигән сүз түгел. Әйе. Хатын-кыз хыянат итсә, то ул уже менә ул сөйәркәсен ниндидер менә эмоционально уже яратам ул аны, ниндидер менә эмоциональный бәйләнеш бар. Әйтерем, күп хатын-кызлар хыянәткә решаться итер алдыннан аларның уже ниндидер эмоциональный зависимость барлыкка килә икенче кешедән. То есть алар башта влюбляются, гашык булалар, аннары гына хыянәткә баралар. Ярый, шулай ук менә кызык чагыштыру. Әйтәләр бит менә син әйттең, башта ияләшәләр, эмоциональ яктан үзенең хатын-кызлар турында сүз бара. Хатын-кызлар эмоциональ яктан бәйләнәләр, аннары соңына хыянат итәләр. Күпчелек иратлар. Бу күпчелек турында әлбәттә исключениялар бик күп һәм ситуациялар күп. Һичшиксез. Бөтенесе дә алай дигән сүз түгел. Бераз нинди фикер килде. Иратлар, ну типа, иратлар күбрәк хыянат итәләр. Но алар бит кем беләндер хыянат итәләр. Шуңа күрә монда, по-моему, бу сорау теге спорный. Тоже бик кызык сорау, бик кызык сорау. Менә Ты умный, блин. Чыннан. Юк, бу. Если только берничә ират шул бер хатын-кыз белән хыянат итсә, бүтән статистика аклап булмый. Менә хатын-кыз эмоциялардан соң хыянат итә. Әйе. Ират кеше, ягъни ниндидер гади җинси мөнәсәбәтне алар хыянаткә дә чутламый. Һәм нидер күңеле белән, йөрәге белән якынлык кылуны гына хыянаткә чутлыйлар. Бу шундый фикер бар. Шундый фикер йөри. Бу Әйе инде. Килешәм, алай дип уйларга, үз-үзләрен акларга хаклы. Но бу алар өчен такое оправдание аларга, но без дә аларны не оправдываем никак. Хыянат ул хатын-кызлыкмы, иратныкмы, нинди булса да ул барбер хыянат. Әйе, менә шуны әйтеп куярга кирәк, башта. Әйе. Без монда менә иратларны аклап, без монда просто психологда кирәк выводить сетәләр теге. Ну, хыянат итәргә ярый, нормально. Нормально. Нет, это не нормально. Бер очракта да это не нормально. Ул гаиләне коткара ул, хыянатны бахытлы яшәшсез. Юк, но минем фикерем буенча, менә син әйттең дә гаиләне коткара торган стабилизатор дип әйт. Ну ул бит барыбер аннан чыккан ниндидер последствиялар була. Әйе, последствиялар бик күп булалар алар. Чөнки Яшьләр турында сөйләшәләр, нәрсәләр булырга мөмкин, гомумән ничек аның индикаторлары бармы? Мисал өчен, хыянат иткән распознать как туярга. Ничек хыянатны распознать нинди индикаторлар бар? Иң беренче әйтергә кирәк, әгәр дә ирен или хатынын изменять итә икән, гадәттә партнер ул аны белә иң соңгы булып. Чөнки бөтен окружение, дуслар, ниндидер кешеләр, алар бөтенесе сизә күрә, иң якын кеше, который вот изменяет, ул иң соңыннан гына белергә мөмкин.
Аңа тоже төрле сәбәпләре бар инде. Беренчесе, аның проблемның бар икәнен күрергә теләмәү. Потому что если без аны әйтәбез икән, вот проблема бар, аны хәл итә башларга кирәк. Нәрсәдер эшләргә, нәрсәдер үзгәртергә. Вот, шуңа күрә предпочитают не замечать, что есть проблема. Ярар ачыкланды ди, кемдер хыянәт иткәне. Шуннан нинди последствиялар булырга мөмкин? Тыныч тормыш бетә инде, әлбәттә. Анда, если хыянәт иткән икән, хатыны көнчелек бик чагыштыру, бер туктаусыз чувство вины вызывать итә ирендә, и хочет, чтобы он все время чувствовал себя виноватым, извинялся, вот перестал, төрле күп условиялар чыга. Бу очракта ул еще даже сильнее усугубляет. Например, ире даже айрышыга да ул теләмәгәндер. Ләкин вот үзенең поведениесе белән шул дәрәҗәгә җиткерә, что ул думает, ладно, все, конец. Шуңа күрә, менә әгәрдә Тоже синең хәзер бу фразаларың звучат как это. Ул может быть алай теләмәгән дә, но вот хатыны андый поведениесе белән разводка менә алып килә инде. Әле мин хәзер тагын әйтәчәкмен, һәм ул ошамаячак, дөресен генә әйткәндә. Шуңа күрә, как только ачыклана хыянәт, сразу психологка йөгерергә кирәк. Либо семейный, иренне или хатынны тотып семейныйга барырга кирәк, яки уже индивидуальный үзендә разбираться итәргә. Бер генә хыянәт тә, как бы это грустно не звучало, буш урында барлыкка килми. Һәм ике якта җаваплылык, ике якта несет ответственность за этот хыянәт, за эту измену. Әйе, әлбәттә кемдер әйтергә мөмкин. Вот я же там, ничек инде мин гаепле булыйм, это же вот ул хыянәт иткән, мин бит жертва, но күп вакытта изменяют неспроста. Тик торганнан түгел. Менә хәзер миндә борчылам. Иратлар спокойно хыянәт итәргә китмәсләр микән дип. Юк инде, юк. Без бит инде аерып, әйттегән, хыянәт итү бит инде бер кашында яхшылыкка китерми торган әйбер. Ул менә разрушает бөтен якыннарны. Әйе, ниндидер проблема булган дигән сүз. То есть кешенең ниндидер психологик яктан ниндидер проблемалары бар. Әйдәгез булай дип әйтәбез. Хыянәткә барыр алдыннан. Мисал өчен әйтеп кенә бетерим дә. Мисал, страсть мәсьәләсендә килеп, сез килешә алмыйсыз, үзеңнең тормыш иптәшең белән килешә алмыйсың. Сиңа мисал өчен шундый форма кирәк, андый формалар алман булдыра алмый. Бер кемдә хыянәт итәсе килми. Син хәзер әйтәсең теге төрле разная половая конституция турында. Кемнедер слабыйрак, кемнедер сильныйрак. И әгәр дә сез партнер белән төрле половая конституцияда икәнсез, нишләргә? Син шулай сорадым. Юк, без бит баягырак сөйләдек. Хыянәт итү нәрсә җитмәгәнлектән килеп чыгарга мөмкин. Мисал өчен половая конституция төрле, ләкин хыянәт итәсе килми. Әйе, андый очракта әлеге дә баягы сөйләшү, ниндидер килешәсең, компромисслар эзлисең. Беләсезме нәрсә әйтмәкче идем? Ну барының, барлык әйбернең, барлык проблеманың решениесе ул сөйләшү. Әйе, без килешәбез. Бигрәк авыр сөйләшергә безнең халыкка нишләп соң кешеләр шуны аңлап просто сөйләшмиләр. Даже сөйләшкәндә дә беләсезме, ниндидер двойные послания, ниндидер төттерү, менә аны тоже сөйләшүгә кертеп булмый. Ул бит инде. Ул бит әле беләсеңме, сөйләшү бит беренче чиратта кеше айык акылда булырга тиеш. Без бит әйтәбез, осознанность дип. Ул осознанный. Ул bütün булган процессларны аңларга тиеш. Ни өчен мин булай эшләдем? Мин бит булай эшләде алай идем. Нәрсә өчен мин шулай эшләдем? Осознанный кешеләр алар син уйлаганча күп түгел. Менә шул мин һәр вакытта да психологлардан сорыйм, әйтәм, күпме соң вообще осознанный кешеләр? Вообще, говорит, Big S. Без әйтәм бит, хатын белән бер ара семейный психологка йөрдек инде. И ул безгә әйтә иде, типа, ничего сезнең уровень осознанности. Без, говорит, обычно бер 5-нче, 6-нче сеансларда килә идек, менә сезнең белән башлаган этапка инде кешеләр белән. То есть, ул бит инде тоже осознанностьны эшләп, сөйләшеп, аларны сезнең, говорит, вообще, типа, классно в плане, Тем не менее, нидер проблема табылган барыбер. Проблема эзләсәң табыла инде.
Имеется в виду самый главный глобаль проблемалар булмасын. Ә мондай бәләкәй генә теге үзең дә безнең Аллаһка шөкер хәзер үзебез хәл итә торган проблеманы сөйләшә башлагач, күпчелек проблемаларны просто сөйләшеп кенә хәл итәсең. Но ул шуның хәтлек авыр, ул шуның хәтлек Әйе, эш. аңа прям өйрәнергә энергия кирәк. таләп итә Аны торган надо әйбер. вот прям үзенең башында надо вот прям сразу туктарга и уйларга. Менә мин әйтәм, ничек ул аны ишетәчәк, ничек аңлаячак. Ничек икенче төрле итеп әйтергә була. Сразу син. Мин әйтергә телим дин. Син шопшак анда носкиларын ыргыткансың. Сколько можно? Это меня бесит. Аны бит инде бүтәнчә әйтергә була. Менә мин Убирай говно. Мин җыштырган идем, әгәр дә сиңа авырмаса, алып куя алмассың икән дип. И бер 10 тапкыр әйткәннән соң, һәм әйбәт итеп әйткәннән соң, ул нормаль акылда булган кешегә барып җитәргә тиеш. Чөнки Менә һәр вакытта да шул не бар шул звездочка, условие. Шул шарт, икенче кеше тоже адекват һәм нормальный булырга тиеш. Ул бик авыр, әгәр дә синең икенчең теге син вроде аңлыйсың нәрсә эшләгәнне, теге вроде анализируешь, ни. Ә икенче кешегә прям барыбер булса, мен әйтәм, ул нык авыр булыр. Кайбер хатын да әйтә бит инде, менә ул без гаилә подкасты төшергәндә ниндидер менә анда бер тема бар безнең, ничек иреңне психологка алып барырга, ничек типа ул әйтә, күпчелек подружкалар, ниләр, таныш белеш кызлар миннән сорыйлар ди, ничек син аны менә мәҗбүр иттең психологка барырга дип. Әйтәм, мин аны мәҗбүр итмәдем, вообще-то үзе миңа тәкъдим итте. То есть мен әйтәм, получается, ул шундый актуаль проблема, что заинтересованность еще, әгәр дә ирендә тоже заинтересован сохранить эти отношения хорошие и еще даже улучшить, то әлбәттә ул үзе үк әйтергә мөмкин. Мәсәлән, безнең тоже ирем белән кризисный вакытлар булды. Һәм ул миңа үзе тәкъдим итте. Беренче тапкыр, причем әйдә син мине психологка барабыз дип. Ул вакытта мин үзем әзер түгелем. Ну, спустя сколько-то лет даже сама стала психологом. Прикольно. Да. Настолько я грамотно әйткән, что ул уже психолог үзе. Ну, нәрсә сөйләсәң килгән янда, давай. И бер җиргә күзгә куйган. Психолог һәм без. Бар носкиларың алып барга танар сөйләшә. Ладно, яхшы әйдә, вот менә шулай сөйләшергә теге без бит инде әйтәбез хәзер гаиләдә күпчелек проблеманы сөйләшеп кенә хәл итеп була дип. Бар микән нидер бер шикелле шундый статистика гомумән гаиләләр еш нинди проблемалар белән очрашалар, нинди еш запрослар белән киләләр икән гаилә психологларына. Әйе, андый статистика бар. Күбрәк кризисный моментларда һәр гаиләнең үзенең этаплары була. И һәр этапта нидер кризис. Һәм ул аны үтәргә мөмкин җайлы, наоборот, конструктивный гына уздырып җибәрергә мөмкин. Вот. Нинди этапларда барыкка килә гаиләдә кризислар дип сорарга теләгәнсеңдер инде син. Хәзер мин сорарга теләгән. Ул беренчесе беренче бала тугач, где-то 1-3 ел, когда вот гаилә беренче, 3нче ел гаилә тормышы кризис була, һәм күп гаиләләр шул вакытта инде аерылышалар да. Вообще шундый статистика, яңа, свежий статистика, что Татарстанда узган ел 12,000 брак заключился, и шунын 9,000 развод уже. Бу даже 50%-тан күбрәк дигән кытышкы саннар. Ужасы вообще. Аерылулар хәзер бик. Сәбәбе, әйдә менә бала туганнан гына түгел бит инде. Бала туада, потому что опять-таки функциялар үзгәрә. Син бит инде егет белән кыз, ир белән хатынна түгел, әти-әни функциялары барлыкка килә. Ну, можно не справляться, или анда әни слияниягә китә бала белән, периферияда анда ират кеше кала һәм ул үзен покинутый, не понятый итеп хис итәргә мөмкин, анда нидер салкынлыклар барлыкка килә. Это все, через это проходят все. То есть это нормальный кризис, то нормативный кризис. Аны кризис дигәчтә, что-то там страшное дип күз алдына китерә кирәкми. Һәм шулай ук балалар мәктәпкә киткәч 7 яшьтә, когда уже 7
10 ел арасында тагын кризис барлыкка килеп ала. Дальше уже 17-20 еллык. Потом уже балалар. Балалар киткәч, икәү калгач, әйме? Менә мин шуны уйлыйдым. Менә ансы тоже бик күп Беләсеңме теге айрылышулар менә тоже шул яшьтә бар. ни нәрсәле ул? Менә мин беләсеңме? Это называется синдром покинутого гнезда, когда Вот. син уже bütün вниманиен балаларга, гаиләгә бирәсең, а тут уже син остаешься только ирем белән. Что с ним делать вообще? Әгәр дә син аның белән якын булмагансың икән, ул син якын кешең булмаган икән. Син аны күрә башлыйсың. Син аны күрә башлыйсың кимчелекләрен. Ул раздражать итә бергә мөмкин. Ну, әгәр дә монда мәхәббәт, ниндидер якынлык дөрес мәгънәсендә булмаган икән, то тоже ул вакытта ул получается 45-50 яшьләр тирәсендә тоже бер шундый кризис булып ала. Ой, лишт ойрылырга язмасын инде. Уйлаган менә әниләр турында безнең бит инде әти-әниләр күпчелек бала хакы дип яшиләр бит инде менә мин бала өчен яшим дип менә мин беләсезме менә шундый нәрсә Апеллирует сразу, блядь, талаш булса, мин сине белән. честно сказать менә ул мине даже немножко напрягает то что әзрәк ответвление мен бит инде менә былай сөйләргә яратам татар халкында менә безнең халыкта әсәрләр һәр вакытта да ниндидер менә ире эчә аны кыйный ул аны бала белән ташлаган менә шундый жертва бөтенесе. Ул бала хакы өчен яши, менә шундый ниләр. Һәм бу бит инде димәк безнең менталитетта да бар дигән сүз. Менә минем әниләрдән дә еш кына ишетә идем мин теге без бит инде сез дип яшибез, сез өчен, сезнең өчен бөтенләй бер эшлибез теге. Буынга килә торган әйбер бит инде ул. Һәм мин шундый уйланганым бар. Мен әйтәм, син прикинь менә син гомер буе бала дип яшисең, әйме? Теге бер-береңне күрмисең, эштә ни, балаңа нитәсең, тегелә булай. И килеп җитә бер вакыт, ул балалар бит синең өеңнән китә. Һәм син каласың ирең я хатының белән. Һәм син гомер буе бер-береңне күрмичә яшәдең, бала дип. Ә ул балалар хәзер каядыр, үзләренең баласы дип яшиләр. Менә кара, менә шушы ситуациядә ике төрле. Син менә каласың ирем белән капма каршы. Син можешь дальше аның белән чын отношениялар там, икенче сулыш өреп җибәреп матур отношениялар построить. Яки уже әгәр дә аңлыйсың икән, что бу кеше белән кем соң бу минем өчен чужой кеше дип уйлыйсың икән, то он опять разводка китерә. А еще тукта әйтеп кенә бетерим менә шу ситуациядә. Вот менә син әйтәсең бала өчен дип яшисең, и даже күп кеше, күп бала аны ишетеп тә үсә. Менә без синең өчен дип, сезнең өчен яшәдек. Ә ул балаларга кирәк булды микән соң андый жертва? Смотри, а ул балалар беләсеңме үскәч шул ук әти-әнисе кебек булган партнерларын эзлиләр. Алар белән ниндине күреп үсәләр отношения. Алар олы тормышта, когда үзләренә пар сайлыйлар, шундый ук аларында шул ук кабатлана. Күп очракта. Если осознанность булмаса, если на автомате, то 100% почти шундый ук паттерннар. Но осознанность белән үзгәртергә мөмкин бөтен әйберендә. Мин ягъни Да икасонның ник шул тора, син нәрсә аңламыйсың соң? Юк, мен аңлыйм. Мен ачыклык кертәсем килгән инде, ягъни мисал өчен минем допустим, әти ишкән инде гайттыр. Һәм мин хатын кыз буларак, допустим, кыз кеше буларак, мин үземә иргә шундый кешедән сайлаячакмын, менә дип әйтәсем. Шундый эмоциялар кичерә торган. Әгәр синең ирең даже ичмәскә дә мөмкин, ул булырга мөмкин бөтенләй алкогольгә каршы. Но ул булырга может деспотичный, тираничный, абьюзивный, но анда бүтән әйберләр дә можно где пострадать. Әгәр дә Нишләп менә әйтә баягынак та буйдырдың син теге китап татыгым анда шундый әсәрләр страдальческий дигән ул бит реальность шулай булган. Электе хәзердә нишләп элек, хәзердә шундый. Хәзер менә развод статистикасы караса хәзер ошамаса нәрсә китәләр. Хәзер кәш белмим, но вот элекеге поколение, элекеге буын мин каян калган, ни өчен алар китмәгәннәр? Ни өчен алар түзгәннәр чыдаганнар менә шушы әйберләрне. Менә сугыштан соң, сугышка бит инде
Иратлар бүтүнсүлөп диярлик киткеннер Әйе. һәм иратлар әс калган. Булганына шөкер итеп. Булганына шөкер итәргә кирәк. Ничо. Безнең иратлар Ни булай булса да. да, булган ни булсын. Шуңа күрә шуннан калгандыр дип уйлыйм мин моны. Әйе, әлбәттә шуннан калган, шуннан килгән. Шуңа күрә Дефицит, иратларның дефициты. әйе, шул гаилә корырга кирәк, тәэмин итәргә кирәк. Шуңа күрә кыйныймы? Ничо зато бар. Зато шарыбызга бар, ну, шундыйрак нәрсә дип уйлыйм мин. Шундый Әйе, дөрестән дә шулай. фикерләр белән. Но хәзер бит инде заманнар андый түгел. Но вот установкалар шулай килгән төз, потому что әниләргә әбиләр өйрәткәннәр төзергә кирәк дип, әниләр безгә әйтә инде, если так условно брать. А чынлыкта уже условия совсем другие, поэтому төзергә кирәк түгел. Качырга кирәк. Если Ну, сен анда бит ялгышмасам дидер, ниләрдә бар Әйе, организациялар буш торган. Казанда алар исемнәр белән әйтә алмыйм, кысанча каршы, ләкин күп һәм бар жертва домашнего насилия. Аларга кров, ну вот яшәргә мөмкинлекләр бирә торган, бушка яшиләр, аларга эш табалар, аларга торырга җир, кием һәм башка бөтен менә шундый уңайлыклар тудырылган центрлар бар. Аннан соң беләсеңме тагын нәрсәдән дә барырга мөмкин? Нәрсәдән? Кеше үзгәрештән курка. Әйе, Менә ул бит инде син уйлап кара, иреңнән китү, ул тормышыңны 180 градуска бурып, яңа тормыш башлау дигән сүз. Әле аеруча балаларың булса, ниндидер теге уже тормыш кайный. Ә син монда уйлап кара, кайбер кеше яңа фатирга күчергә куркып яши теге. Яңа тормыш үзгәрә дип теге күнегә бер ни буенча, бер сукмак буенча барырга. Ә монда нәрсәдер үзгәртергә кирәк. Шулда ни ясарга мөмкин. Шул бик күп гаиләләр шунда и держатся. Это как раз закон гомеостаза. Гомеостаз — это когда вот сложившаяся уже ситуация знакомая, там плохо-неплохо, но она знакомая. И вот шуның меше яшисен инде. А гомеостазны җимерү ул бик зур процесслар алып китә үзен белән, что психологический, эмоциональный он белән бәйле. Но менә минем маңа карата бүтәнчәрәк караш. Сез ничектер бик җиңел тасвирлап бирдегез шушы аерылышуны да. Миңа калса, аерылышу ул бер төрле җиңелү сыман. Ну, все, признать поражение и все. Давай попробуем по-другому дигән. Җиңелү кем алдында җиңелү соң әйт әле. Менә шушы мәхәббәт каршында. Шушы Бирештең, бирештең. Күпкә миңа калса авыррак, ләкин шул вакытта тигрәнрәк һәм мәгънәлерәктер, бәлки шушы мөнәсәбәтләрне коткарырга, ягъни мөрәҗәгать итәргә. Әгәр дә теләк бар икән, коткарырга һәр вакыт коткарырга була. Әгәр дә ир-ат һәм хатын-кыз алар икесе дә заинтересован, икесе дә булырга тиеш, аңлыйсыңмы? Бер генә як коткарып кала, беренче Мин сине яратам, мин синнән китәсем килми, әйдә бергә булыйк. Икенчесе шул ук вакытта теге барсана әдәбият йөрсә булмый, килешәм. Икенчесе әйтә икән инде, әйдә тырышып карыйк, әйдә, онда күпме вакыт без бер-беребезгә тираны, кыйный ди, кул күтәрә. Сразу кочырга дигән фикергә килдек бит боягына. Әйе. Психологка барып карарга бәлки. Психологка барып карарга мөмкин. Әгәр дә менә шул тиран, абьюзер булган кеше үзгәрә ала икән, әгәр дә икесе дә телиләр икән, дәвам итәргә, мәхәббәтне саклап калырга гаиләне, әлбәттә, һәр вакыт була юллар табырга. Әгәр дә ире или хатыны, как без уже ачыкладык, абьюзер һәм такой тиран, ну, или домашнее насилие кыйный икән, но биреп кара бер шанс. Әгәр дә икенчесе, өченче тапкыр үзгәрми икән. Әйдә, бүтән якка да барып җибәргән, безнең бит инде. Ой, безнең дә бүген психолог булгач рәхәтләнеп сөйләшергә була. Менә киң таралган, без бит инде. Киң таралган дигәч, уже кызык. Әлбәттә, киң таралган ниндидер расстройстволар дип әйтим. Расстройство желудка. Кемгә кирәк ул терминология? Юк, миңа кызык, например, миндә расстройство бар микән?
Типа, Ничего, «Ё, сен сөйләшеп Рамин кетесің». тынычлан. Иә, ол Сенде бит- юк. Ол бит на самом деле вот деген нете башласаң менә Мен теориясы. Мен айтмадым. айтмадым. Жоқ, жоқ. Файл, файл. Сен немножко параноик түгелме? Мен айтмады. Мен ада айтмады. Сен айттың ба? Мен ада айтмады. Бұл шынада вообще қызық. Не, Мен өзіме менің қызық. біраз нәрсе айтасы келген еді. Психология мен қой уақыт мен шундай теге дуализм бар теге бір яқтан бір жаққа мен Гибризм. Не. Короче, бір яқтан мүлдеп, да, круто, осознанность, психологлар вообще, ну, шикарно, әйбәт кішілер білә, информация тегеға доступ бар бит инде. Ол теге рилслар булсын, я семейный психолог, и сейчас я вам расскажу, как решить проблему. Первый шаг. Шулай брат, ну типа күп не. Икенче яктан мен уйлыйм, да, круто. Но икенче яктан кеше как будто ну ниндидер теге слабеет. Теге, ой, менің проблемам бугай, менің детский травмалар бугай. Как будто бы менің ощущение, что син ул детский травманың кой бер травмаларны белмәсәң, сиңа гораздо проще булыр яшәргә. То есть минем әйтәсем килә, әгәр дә без хәзер теорияга кирип китәбез икән, әйме? Синдә дә расстройство бар, миндә дә расстройство бар. Сен травма белән Сездә бутыйсың. дә расстройство бар. Расстройство бөтен кешедә дә Мен юк. бұл менә психологта булдым, бар. Мен вообще расстроенный чыктым бұл психолог. Так что мен расстройство бар. Мен думаю, что сен расстройство белән травманы немножко азрак кенә бутадың. Ну, Потому что ну, расстройство и- булса, ну, это уже немножко Общая, ну, как бы клиника. общая суть әйтәсем килә минем, что теге Тогда теорияда клиника булса казансаң, юк. типа проблемалар, нелер, ул Оказывается. теге шык түгел. Чыгачак ул. А вообще, Шуңа күрә- мен әйтәсем килгән инде, вообще психолог диге күз алдына кемнәрдер теге, ой, фәлән шәһәр мең түләү дип күз алдына китерәләр, әйме? Бүгенге көндә вообще вот Ваниса кем рәҗәттәргә була беренчедән фәлән шәһәр мең акчагыз бар икән. Вообще, Әгәр дә акчасы юк икән. вообще юк икән, алар бушлай да бар. Шалтыратыгыз миңа. Килегез, сөйләшеп утырып закрык. Юк, бушлай да бар, мөрәҗәгать итеп, теге сөйләшергә генә кирәк. Юк, әкрен генә ияләнеп киләбез, менә рилслар дисең бит инде, әйме? Теге үзара да сөйләшәбез, теге психологка барып кайттым. Теге нормаль күренеш, бераз түгелрәк булса, ул сәеррәк булыр иде. Ну, синең Хәзер нормаль, нормаль. тирә ягыңда булган кешеләр просто еще адекват. Алар бит тоже осознанный кешеләр. Фан әлегә башлар иде. Имеется в виду, вот әгәр дә ну, минем бар әле шундый танышларым бит. Скептически карый торган. Ну, алар янында мин особо сөйләмим ул нәрсәләрне. Кирәк тә түгел. Кирәк тә Если түгел, это аларга да лишний ул- конфликтка китергә мөмкин икән. Ну, то есть, әйтәсем килә, тенденция бар. То, что вот психологка йөрү, әйбәт, нәрсә. Хатын-кызлар күбрәк йөри психологка яратлармы? Хатын-кызлар. Мине сорадың син? Миңа калса, хатын-кызлар күбрәк, но бик зур аерма түгел, потому что иратлар тоже күп йөри. Менә шундый ничек булса да моңсу тема бар бит инде ул суицидлар, әйме? Һәм без бит инде берничә төргә бүләбез, исә иратлар арасында. Вообще. Мен бит Может, берәр позитив тема кырды. Давай, минем бар бер тема. Әйбәт позитив тема. Ю, мен психологлар ягынан гына барасым килә, бар бит инде менә суицид, суицид. иратлар ягынан, хатын-кызлар ягынан һәм балалар суициды. Әйе. Менә Нәрсә ишетергә телисең? бию иң күп бит инде менә балалар ягынан суицид. Һәм менә ничек аларны ничек менә тиенләргә аңлатырга икән, что если что-то непонятно, можешь вот довериега шалтыратырга, можешь вот мөрәҗәгать итәргә. Әгәр миңа сөйли алмасаң, дустыңа сөйли алмасаң, может быть вот шалтыратып кара. Әйе, аны Синең яклы икән. опять-таки шул вот әти-әниде осознанность үстерергә, или шул ук мәктәпләрдә миңа калса эшләр алып барыла. Ул доверие номерлары, алар даже анда элемтә торадыр. Турансы бер мәсьәлә ләкин. Әйе, аны кулланалармы, юкмы? Но мин беләм то, что бар психологларның практикаларында, которые вот действительно балалар качып әти-әнисеннән или шундый ситуациядә, когда прям вот менә домашнее насилие булганда качып, шалтыратып, ярдәм сораган балалар бар алар. Ну, А вообще суицидларга килгәндә просто гап-гади монда киңәш, это вот безусловно любовь.
әтиәни әгәрдә ярата икән и принимает аны таким, какой он есть, без всяких условий, Вот. то бер бала да, бер зур үскәч, ул зур кеше дә суицидка бармайчак. Если гаилә җылыгы, мәхәббәт, әтиәни мәхәббәтен белсә. Менә мин үземә һәр вакытта да шуны искә төшереп торам теге. Барыбер бала булгач бит инде хәзер шундый возраст еще теге. Минем дә ресурсларым җитеп бетми теге энергетический вакыт арган буласың теге, ну юк инде эмоционально не. И теге ошуң килә, нитәсең? И мин үземә һәр вакытта да искә төшерәм, что беренчедән ул сорамады аны теге табырга, әйме? Син аны үзең теләп алып кайттың, үзең теләп Аллаһ Тәгалә Это бирде твое сиңа. решение. Шуңа күрә син аны яратырга тиеш просто. Вот просто не то, что вот ул нәрсәләр эшләде, и син аны яратасың, а вот просто булганы өчен яратырга тиеш син аны. Вот шундый безусловно булырга тиеш. Вот. Матур җырлый бии яки там бишлегә укыган өчен, экзамен биргән өчен түгел. Менә бик нечкә темалар бит инде. Менә син байрак таны кузгатып алдың. Ягъни теге детский травмалардан килә, бәлки ул травмаларны турында белмәсәң яхшырак та булыр иде дигән. Ләкин мин шакката менә без никадәр сөйләшәбез инде һәм теге кайбер мисалларны китерә. Менә кичкенә чакта шулар шундый караш булган булса сиңа, син үскәч шундый булырга мөмкинсең һәм шул призмадан карыйсың һәм дөрестән дә шулай. Ягъни бер яшьтән 3 яшькә кадәр син теге дөньяны Познание мира. Познание мира ачыкламагансың икән, җитер тотып карамагансың икән, ялап убып тешләп белмим инде кабып карамагансың икән, син аны ул синең бүгенге көнгә кадәр килергә мөмкин, допустим. Ул Травма буларак. Пока син аны не проживешь этот опыт, не присвоишь, синең ул ничектер менә барай, аны надо вовремя закрывать возрастные вот эти возрастные. Күргәнегез бармы икән шундый кеше теге бердә, теге Бөтенләй берне кабып карый тора. Фаил бу, фаил. Менә безнең күргән бар, ул менә безнең янда утыра. Шакып карыйсың, нәрсәдер кадәр, ну просто интересно. Нәрсәдән тактильно понять. Анарсын бүтән мисал син әйткән, менә кичкенә чакта син допустим ничектер окырганнар, кычкырганнар, ничектер син кимсеткәннәр икән, син үскәч шул сыйфатны үзеңдә таба алырга мөмкинсең. Ягъни син үзеңнең балаңа уже кычкырга мөмкинсең, шул ук позага басып, шул ук сүз белән. Бик менә частый күренеш, бәлки Рамил үзендә дә әйтер. Мәсәлән, балага ачу чыкканда или орышканда, ну син орышмыйм дип әйттең, син әйбәт әти. Ну әниләргә күбрәк инде ул. Әниләр бит инде воспитывает и күбрәк вакыт үткәрәләр. Мәсәлән, мин үземдә дә элек тоя идем, менә ничек басып, нинди сүзләр белән, нинди вот выражение лица мин менә әйтәм, и мен ловлю себя на мысли, это же меня әни миңа шулай итеп кычкырган, орышкан иде. И мин әйтәсем килә. Неосознанно проецирую балага тоже. Гаманы юк, гамнымда иң кызык ягы, әгәр дә Шәҗәрә. Менә шуны караган очракта, һәм син бит әйткән идең, синең буында допустим булган икән бабаң, ул үлгән, белмим, допустим, белмим иде, йөрәк тромб белән допустим. Син дә шул тромб белән китергән кыз шул. Шуның кадәр кабатланырга мөмкин тарих. Ул булган икән, мен син тоже булган икән. Генограмма дип атала инде ул. Это вот когда вот это память поколений. Әгәр ул мент икән продажный, значит син дә продажный мент буласың. Һәм аны ачыкларга җиңел. Опять-таки психологка киләсез. Генограмма төзисез. Аны бабасы просто нәрсә кич утырырга яраткан, сөйләшеп. Короче, беләсезме? Менә мин менә бу темага нәрсә әйтерем. Понятно, вот теге әйттең бит менә кай вакыт үземне ловлю, что мин әнигә ошап нитә. Ну, бала әгәр дә бүтәнәй бер күрмәгән булып үскәч. Тагын нәрсәне кабатларга тиешсең ул. Нәрсә нинди мөхиттә үсә ул, нинди это вот опыт, какой опыт был, ул шул опытны несет. Нинди тәртип күргән, нинди нәрсә, нинди талашканнармы әтиәнилесе анда или мәхәббәт күрсәткәнме, ниме. Менә мин аны беләсезме, ничек кайчан сизгәнем, что ничего себе, оказывается, шулай ойрыла икән. То есть вот минем гаиләдә теге мәхәббәт сүзләре, менә яратам дигән сүзне җиңел генә әйтәләр, то есть мәхәббәтне күрсәтү җиңел, то есть җиңел күрсәтәләр теге. И улым, мин сине шундый яратам, менә просто так әйтергә мөмкиннәр бит. А минем Илүзәнең гаиләсендә алай җиңел әйтмиләр. Һәм мин сизгәнем, что минем дусларым арасында да шундый ниләр бар. Теге
шундай кешеләр теге, мин, например, әни белән или әти белән шашканда ярар, там, ладно, улым, мин сине бик яратам, давай, яр мен шундай, Для них это не норма. Алар типа, үшін мен норма. айтайын ол, мин шулай, мен әтиге мен сені яратам десе, ол мен келіп қайнар, наверное, типа, вообще, ну, настолько, типа, ойрыла. Әйе, бик нык айрыла. И вот хатын белән вот яши башлагач, мин аны сизә башлаганым, что миңа җитми. Җылылык, Ну, мин җылылык түгел, ә ул мин күнеккән именно мөхит. сүзләр белән. Сүзләр. Менә сүз, менә җылы сүзгә теге анда. Җылылык бит инде. Әйе, юк, җылылык бар, но именно вот словесный, то есть вот именно Сиңа сүзләр Әйе. белән аңлату өчен Әйе. мәхәббәтне бит аңа Значит, сүзләр Аллах белән, бит инде. а можно просто поступками. әйе, Әйе. поступками. И вот син әйттең дә теге әнигә шатып теге. Без бит хәзер әниләрдә яшибез. Апа ул абьюзермы? Апа. Апа. Апа Ул абьюзер. Әниләр белән яшибез. Әйе. Һәм мин не то что сизәм, мин аны күрәм. Мин аны иллюзиягә әйтәм дә, мин әйтәм, Әйе, син моны хатына карамассың белән аңмыни. юк, ул бит аны белә. Әйтеп Юк, бетерсен. ул безнең подкастларны карамый. Понимаешь, и ул мин аны аңа да әйтәм, син вот бар бит инде шундый әле теге, шундый сыйфат, менә кешедә бар икән инде нәрсә, ул синең ачуыңны чыгара икән, димәк ул синдә дә бар. Менә вот шундый нәрсә бар инде. И иллюзияның, әйе, иллюзияның кай вакыт теге ул әйтә бит инде, менә нәрсәгә шулай эшләде инде ул вообще, ну, алай булырга тиешле, ник шулай әйтте дип, например, теге, ну, әнисен, например, Амиләгә дип әйтә инде. И аннан соң озак та вакыт үтми, үзен нәкъ шулай ук эшли. Мәйтәм, син әле генә әнигә ачуың килде шулай эшләгәнгә, ә хәзер син үзең шулай эшлисең. Юк, шунда да, точно. То есть, ну, нитә инде про... Әйе, это уже такой паттерн неосознанный, подсознательный, шул кадәр кереп утырган. И син аны можешь вакыт белән үзгәртергә. Вот каждый раз, когда син әйтергә можешь подсветить, ул үзе может себя поймать на этой мысли. Ул сразу тоже үзгәрми, әкренәп, син вот әниеңнең булган не поведениесен, син үзеңнекенә алыштыра аласың уже. Яңаны төзисең. Яңаны здоровыйны, более бәхетле, Ну, матур. ул опять-таки шундый авыр әйбер. Бик авыр Мин инде. әйтәм бит, семейный психологта булганда без һәм тиз генә бер пример китерәм, короче, безнең бары шундый нәрсә. Теге була ул мелкие әйберләр, которые бесят. То есть вот элементарный пример. Меня напрягает то, что кухняда чүпчилегендә мусор өелә менә булай. Ну, мин аны һәр вакытта да Без иллюзиягә сиздек синең әйтәм. перфекционизм. Юк, мин алай перфекционист димәсем мин үземне. По крайней мере, мин шулай уйлыйм. Потому что Син шулай дип уйлыйсың. Потому что күргәнем бар. Ниләрне? Перфекционист кешеләрне күргәнем бар. Әйе, шул сине мусор мусор борчый. өелә инде. Ну, то есть Әйе. вот ул теге, ну, любой кешене бесит инде, ну, вот мусор, менә вот син чүпчиләге тулган, ну, син шуның өстенә еще Да, мусор это куясың. смотреть неприятно, создает, но Вот. меня не бесит. Любой кшен это не бесит. Вот. Аннан соң, например, бу минем яктан паттерны, яйма? Мин үзәгә постоянно әйтәм, ну, блин, тулды чиләк, бәйлә дә куй син аны, мин аны чыгарып атам. Ниган иясең? Опять-таки, аның- смотри, шундый момент бар. А нигә син үзең барып бәйләп алып булмыйсың? Бәйлим, мин аны өлгермим күреп тулган вакытта. мгм, Ну, то есть мин аңлашылды. уже күрәм, когда уже ул менә булай йөргән. Аңлашылды, әйе. Ә аның ягыннан бары шундый паттерн. Типа, мин душтан чыккач, сүлгене залның ишегенә алып куям. И ул әйтә, ник син аны монда әләсең? Нигә монда әләсең син аны? Вешалка бар, әнә ни бар, кер юны. Мен әйтәм, ну, белмим, ну, кипсен. И вот, и безне шул бесило, короче. И Әйе. вот психолог безгә шундый ысул тәкъдим итте. Мин хәзер сезнең белән бүлешәм, бәлки кирәге чыгар. Әйе, бик кызык. Типа, менә шул ситуация булганда, выводите в шутку. Типа, шо яртыгыз бу ни турында? Кара диге, о, кара, там мусор өелгән. Нәрсә? Экскаватор чакырабызмы? Ну, типа, выводите в шутку и обыгрывайте. То есть, Ну, син шо
подколоть сами себя наоборот ушатал бы, но білмеймін. Ну, то есть, мында бит факт, ну, мында бит важный момент, мында теге икең дә белә ул турыда. То, что, менә бит теге тагын җыелган, юршын дит. Да, точно тагын җыелган. Ну, тагын элдеңме? А в итоге, бу сезон бу поведение биттеме? Яки В итоге- воспринимать ите башладыгызмы? В итоге, минем, во-первых, ул битте дә шикелле. Ну, возможно, мин аңа просто хәзер игътибар итмимдер. Ну, то есть, хәл ителде. Все, ну, то есть, проблема юк. Просто, но, минем, беләсезме, әйтәсе килгән фикерем нәрсәдә иде, ул менә шул вакытта, ул әйтә, сез аңларга тиеш, что ике якның да, синең һәм хатыныңның определенный стратегия, тормышта яши торган стратегиясы бар. Менә ул шулай яшәгән гомер буе. Һәм хәзер сез бергә яшисез, һәм бер-берегездән таләп итәсез ул юлны үзгәртергә. Һәм ул җиңел түгел. Сезнең миегез һәр вакытта да элеккеге юлга кайтачак. Сез эшкә йөрисез һәр вакытта да бер юл белән. Алыштырыгыз юлыгызны көн сайын. Бүген моннан барам, бүген әзрәк урабрак барам. Бүген бу маршруткада бармыйм, мисал өчен дә. Бу ни белән? И шулай ул, потому что күпчелек кеше автоматта яши. Ул күнеккән менә, иртә белән торды, төшенче тартты, кофе сады, içti, там, ну, шундый бер стратегия. Әйе, безнең 95% аман бер төрле процесслар Әйе. бар. Автоматизм. Менә көннегезне уйлап карагыз әле сезнең реально дөрес 95% бер төрле барачак. Берәр көнне- әнилер үзгәреш кертүгә баш миенә ул энергозатратный процесс. Әйе. Шабырауланы. Нормально. Берәр көнне, например, бөтен әйберне сул кул белән эшләп кара. Аша сул кул белән анда, мисал өчен анда теге. Теш тартырга мөмкин. Язып кара, то есть прям вот шулай үзгәртергә. И шуннан соң ул гәрәп сезнең миегез әкрен генә нитә башлый, то есть Башка вариантларны да принимать ите Әйе, башлый. эластичный. Гибкий ана, гибкий. Әйе. И вот. Мышление, мозг становится гибким. Вот шуңа күрә Лайфхак. Да. Белә идегезме менә? Кемдер языгыз әле? Әйдәгез әйтеп узыйк, никадәр балачакның мөһим икәне кешенең личность становлениесе өчен кем булып син дальше дәвам итәчәксең, нинди травмаларны будешь отыгрывать. Барысы да безнең 7 яшькә кадәр уже складывается. 7 яшьтән соң уже син только менә булган опытны кулланып, булган паттерннарны кулланып, уже дальше сценарийлар проигрываешь. Төрле ситуациядә, ну шул брук 7 яшькә кадәр балага бөтен мөмкин булган кадәр көчне, вакытны, ресурсларны кертәбез икән, без аларга бирәбез икән, то дальше можем не переживать за его будущее, потому что он полноценный, адекватный, счастливый, здоровый кеше булып яшәячәк. Баланың балачагын набик игътибарлы булырга кирәк һәм игнорировать итмәскә кирәк инде. Мин килешәм, мин хәзер уйлап утырам мин. Ну, барыбер теге идеаль булмый бит инде. Барыбер идеаль булып булмый. Нет никого без травм. И невозможно не нанести травму. И травма это не значит Бик шәп булды бу. Бик шәп әңгәмә булды. Шушы нуктадан берне нимакларга да вакыттыр. Файдалы булгандыр дип ышанам. Кайсы темага күңелегезгә якынрак килде? Языгыз әле. Һәм рәхәтләнеп мөрәҗәгать итә аласыз бу. Рәхмәт. Хәзер заказларың күп булыр инде, клиентларың чиратка аласыр инде. Ты что? Мен һаман бер проблемам бар әле, һаман менә шуны ишәйтсәм. Шуннан да бик рәхмәт, бик күңелле булды. Шәп булды. Всё? Нидер нәтиҗә килергә кирәк бит. Нәтиҗәме? Давай, минем шундый нәтиҗә. Аерылышырга ашыкмагыз. Психологлар бар ярдәмгә килергә. Мәем. Ниндидер кискен карарлар. Состояние аффекта ниндидер кискен анда. Чөнкелеккә бирелмәс, любой ситуациядан чыгу юлы бар, әйме? Әйе. Не бывает безвыходных ситуаций. Әгәр дә сез узкылына, туннельный гына мышление икән, это не значит, что это только одна правда. Менә кешеләр бар, дуслар и һәм психологлар, чтобы сезне вот так расширить сознание, бүтән чыгу юллары табырга.
Минем нәтиҗә беләсезме, мин яшь әтиәниләргә һәм гомумән әтиәниләргә әйтәсем килә. Балагызның күпчелек шундый фикер бар. Эй, аңламый әле ул. Эй, пичагымда белми әле ул. Була, кстати, Бала- туганнан аңлый. Бөтенләй берне сеңдереп бара, бөтенләй берне аңлый ул. Аңламаган шикелле тоелса да аңлый. Шуңа күрә балагызга игътибарлы булыгыз һәм ялгышырга, нәрсәндер теге дөрес итеп эшләмәскә булсын. Булсын ул аның тормыш тәҗрибәсе, ул шулай итеп менә теге восприятие мира, тормышны Формулаша. Күз аллау шуннан барлыкка килә. Шуңа күрә түземле булыгыз, чыдам булыгыз, ресурсларыгызны, энергиягызны ничектер тулыландырып торыгыз. Чөнки энергия күп кирәк. Вот. Бик зур рәхмәт. Жалко, почему без энергияны, ресурсларын ничек тулыландыру турында сөйләшмәдек. Әйдә икенчесендә сөйләшәбез. Бу беренче өлеш булды, икенче өлеш Берәр иртәгә.